Yaşaганча гыжайлап кына тормыш юллары жеңел үтелми үпкәләмәгез ялгыз язмышка гомерләр безнең болай да кыска һәр туар көнгә сөйсен йөрәк җирдә яшәүләре үзе зур бүләк. Язган тәкъдирне булмай үзгәртеп, качып та булмай читтән күзәтеп, авырлыкларга башыңны иңә, ник туганыңа һич тә үкенмә, үпкәләмәгез ялгыз язмышка гомерләр безнең болай да кыска һәр туар көнгә сөйсен йөрәк җирдә яшәүләре үзе зур бүләк. Язмышта бошмак серле тормышта бәхетле булыйк һәрбер сулышта бәхетле